милләттәшләр! Безнең халык элек-электән җырмын яраткан. Озын киеме, такмаклармы, күңел күтәрә торган җырлармы, барысы да булган һәм бар. Тик кайберләре онытыла да бара кебек. Агидел татарлары арасында популяр җырларны барлау, халыкка ишеттерү уңайыннан бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге җыр бәйгесе игълан итә. Үзегезнең якта популяр булган туганнар, якыннар белән җыелышкач табын артларында яратып җырланган көй-моңнарны видеога төшереп, түбәндәге электрон адреска яки телефонга юллагыз. Шулай ук туган як җыры хэштегы белән үзегезнең социаль шелтәрләрегезгә урнаштырыгыз. Бер үзегез яки бер ничә кеше белән берлектә җырларга мөмкин. Видеоны смартфон, айфон һәм башка җайланмаларга төшергәндә горизонталь форматны сайлавыгыз сорала. Видеолар Башкортстан вәкиллегенең социаль челтәрләрендә YouTube каналында куялачак.